Йыратывашыч майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру музыка, рәсем, театр сәнгате аша балаларга эстетик, рухи, әхлакый, милли тәрбия бирү. Балаларның сәләтләрен ачуда сәнгать мәктәпләренең, иҗади оешмаларның, укытучыларның өлеше хакында. Милләтне үстерү балаларның талантларын үстерүдән башланырга тиеш. Чөнки шәхесләре белән дан тоткан милләт кенә дөньяга танылала. Балаларның талантын ачуда сәнгать мәктәпләре, даими эшләп килүче түгәрәкләр, иҗади оешмалар һәм укытучыларның өлеше зур. Борынгы заманнарда ук музыка тәрбия чарасы итеп каралган. Кече яшьтән ук музыка белән шөгыльләнгән, кызыксынган, музыканы яраткан яшьләр әдәпле, инсафлы, шәфкатьле була. Алар күңелендә начарлыкка, виждансызлыкка урын калмый. Нәниләр һәр нәрсәне йотылып, тирән кызыксыну белән өйрәнәләр һәм тиз үзләштерәләр. Музыка сәнгате элек-электән үк татар халкында шәхес тәрбияләүдә зур көчкә ия булган. Мондый тәрбия баланың физик һәм рухи үсешенә дә уңай йогынты ясый. Музыка ритмнары астында атлау адымнарның җиңел һәм дөрес булуына, гәүдәне дөрес тотуга уңай тәэсир итә. Җырлаганда балаларның сулыш юллары киңәя, тавышы ныгый. Музыкаль тәрбия беренче чиратта рухи, әхлакый, эмоциональ тәрбия ул. Туган җиргә, туган телгә мәхәббәт, милли үзаң үсеп җиткәч кенә тумый. Ул беренче сүз, беренче адым, беренче җыр һәм беренче уеннардан башлана. Аларны балаларның яшь үзенчәлекләрен, мөмкинлекләрен исәпкә алып сайлау мәҗбүри. Музыка тыңлау балаларның рухи дөньясын гына байтып калмый, ул аларның акылына да тәэсир итә. Бала уйлана, сорауларга җавап бирә, чагыштыра. Булардан тыш музыкаль сәләтне дә үстерә. Бала үсә төшкәч музыкага булган мәхәббәтен музыка мәктәпләрендә тирәнәйтә ала. Бүгенге көндә музыка мәктәпләре һәр районда диярлек бар. Ата-аналар балаларын үзе теләгән мәктәпкә алып барып, уен коралын, укытучыны сайларга хокуклы. Иң мөһиме, музыка балага рәхәтлек бирергә, күңелен үстерергә тиеш. Музыкаль тәрбия алган кешенең дөньяга, кешеләргә карашы бөтенләй башкача була. Казаныбызда да музыка мәктәпләре шактый. Аларның һәр кайсы балаларда музыкага мәхәббәт уяту өчен зур көч куя. Без дә мәктәпләрнең берсендә булып кайттык. Киләсе сюжет шул хакта. Казан шәһәренең 149-нчы лицейында 2-нче номерлы сәнгать мәктәбе гөрләп эшли. Биредә балалар уен коралларында уйнарга өйрәнәләр, вокал серләренә дә төшенәләр. Сәнгать мәктәбендә мин баянга, карьерга, гармоннарга, корайларга өйрәтәм. Балалар бик теләп йөриләр. Күп итеп йөриләр. Менә бүген күреп тордыгыз, ничек ул тәрбияләй. Менә бүгенге концертта күрсәтә, ничек итеп халык моңнарын үстерүдә ничек ярдәм итә. Семьядан башларга кирәк, әлбәттә, иң беренче. Һәр балада сәләт бар дибез. Ул сәләтне тану, күреп алу, ачыклау әти-әниләр һәм укытучылар эше. Әмма булган сәләтне дә үстерергә, шомартырга кирәк әле. Һәр бер бала килә, ул укый тора бара, ачыла бара ул сәләт. Ул сәләтле бара дип, аны сәләтне бит үстергә кирәк, аны күтәрергә кирәк. Күтәреп алып, башкына аны үстергәч кенә ул килеп чыга. Иң мөһиме теләк кирәк. Теләк булса, ирешергә була. Вот, инде теләк булмаса бит, баянда уйнарга бик авыр, бөтен инструментна караганда да. Менә 7 яшьлек бала килә, аңа баян бирәсең, 6-8 кило баян, ул баянны тотып утыра алмый. Шуып төшә, то есть бик сабырлыклары җитми. Шуның өчен бик теләк кирәк, сабырлык кирәк, ихтияр көч кирәк. Менә буларны ясар өчен. Сәгыйть Җиһангәрәй улы репертуарыбызга халык көйләрендә эстраданы алабыз ди. Халык көйләре балалар тарихын белеп үссенгә, эстрада музыкасы кызыксынуларын саклап калу өчен кирәк икән.
Икенче сәнгать мәктәбендә без караган концерт яшь моң иясе Камил Баһавиевны кыйды. Ул әле кечкенә генә булуына карамастан, инде берничә төр музыка уен коралын үзләштереп өлгергән. Бу гаҗәп тә түгел. Камил артистлар гаиләсендә тәрбияләнүче бала. Бүгенге чара инде безнең олы улыбыз Камилнең, ул 4нче сыйныфта укый шушы мәктәптә һәм тагын балалар сәнгать мәктәбендә дә белем ала, баян классы буенча. Инде менә шушы 4 ел укыган дәверендә бик күп баяннар белән кызыксына. Зур рәхмәт укытучыбызга, Гарифзанов Сагыйд Загангариевичка шушы Камилдә, шушы баянга, тальянга, хромкаларга мәхәббәт уятканына күптән теләгән шушы концертын булдырырга, үзенең шәхси концертын, менә бүген яңа исемнәр дигән тәүге концерты. Бу концертта инде безнең классик әсәрләрдә Камил башкаруында төрле татар халык көйләренә тезмәләрдә яңгырашак, төрле уен коралларында. Без дә гаиләбез белән катнашабыз, малайлар да уйный, энекәшләре, әтисен дә җырлата, мине дә җырлата. Хәтта Шаудан килгән бабабызны да җырлатачак бу концертта. Гүзәл ханым үзе дә шушы сәнгать мәктәбендә вокал дәресләре бирә. Мин инде тырышам хәзерге заманча җырларында укытырга, чөнки элекке җырлар белән генә әле ерак китеп булмый, балаларның бит үзләренең таләпләре, хәзер заман таләпләре. Бергәләшеп инде яхшы текстларга игътибар итәбез инде. Шушы төрле бәйрәмнәргә өйрәтәм, файдалы җырлар, кирәкле җырлар булсын дип. Энекәшләр турында, әниләрегезгә мәйтәм бүләк итеп җырлап күрсәтегез әле дип. Әтиләренә бәйрәмгә шундый туган көн җырлары өйрәтәм. Һәм ничектер алар һәрберсе дә тартылган, чөнки безнең шушы мәктәпнең 149-нчы мәктәпнең мөхите татарча ничектер. Милли һәм безнең директорыбыз да бик җитди иҗади кеше булгач, шуңа безнең балалар да шундый мәктәптә. Аллага шөкер. Музыка сәнгате кебек үк рәсем сәнгате дә бала тәрбияләүдә зур роль уйный. Белгечләр балаларны яшь ярымлык вакытта ук рәсем сәнгате белән таныштыра башларга киңәш итә. Сабый төсләр чагылышын сиземләргә һәм рәсемнәр карауның мавыктыргыч шөгыль икәненә төшенергә тиеш. Рәсем сәнгате сабыйларның акылын үстерүгә дә зур өлеш кертә. 15 яшькә кадәр баланың күз аллавы аеруча сизгер, уй фикерләре сыгылмалы. Ул тиз уйлап табарга, яңа әйберләр иҗат итәргә сәләтле. Рәсем ясау һәм әвәләү кебек кул эшләренә иртәрәк тотынган баланың мәктәптә укуы да әйбәтрәк була икән. Рәссам күнекмәләре шәхес буларак формалашуга да зур йыгынты ясый. Бала иҗат җимешен башкаларныкы белән чагыштыра, мактау сүзләре ишетә, үз-үзен бәяли, коллективта эшләргә өйрәнә, үз эшләре белән аралаша, фикердәшләрен таба. Иҗат белән шөгыльләнгән балаларда баш миенең ике як ярымшары да тигез үсеш ала. Димәк, ул иҗади яктан да, теоретик яктан да уйлап эш итәргә сәләтле булып үсә. Рәсем аша бала үзенең әйләнә тирәгә карата мөнәсәбәтен, карашын җиткерә. Шулай ук сәнгать эшчәнлеге баланың эстетик, әхлакый үсешенә дә уңай йыгынты ясый. Дөньяны танып белүдә рәсемнәрдән һәм төсләрдән башлана. Сәләте булган баланы сәнгать мәктәбенә йөртү һичшиксез нәтиҗә бирә. Алар беренчедән талантларын үстерә, икенчедән дизайнер, архитектор, модельер кебек һөнәр сайларга теләүчеләрнең яңа мөмкинлекләре ачыла. Сәнгать мәктәбенә йөрүнең югары уку йортына кергәндә дә файдасы зур. Казанның Яңа Савин районында урнашкан киңлек мәктәбе укучыларын сәяхәтчелеккә, туган як тарихына өйрәтә, әдәбият һәм сәнгатькә мәхәббәт тәрбияли. Мәктәпнең укытучылары бу безнең икенче өебез, безнең киңлегебез ди. Киңлекнең директоры Рафаэль Маннапович үзе дә 24 ел хезмәт тәҗрибәсе булган мөгаллим. Җәй көне урман тауларга сәяхәткә чыгабыз, елга да йөзәбез ди. Туган якны өйрәнү, сәяхәт итәргә өйрәтү, киңлек исемендәге балалар яшүсмерләр үзәге 1991 елны үз эшен башлап җибәрде. Былтыр без 30 еллык юбилейебезне билгеләп үттек. Күп чаралар шуңа багышланды. Безнең түгәрәкләрдә 81 түгәрәктә 1200 бала татар һәм рус телләрендә шөгыльләнә. Түгәрәкләрне, балаларны үз эшен яратып иҗади башкаручы укытучылар алып баралар. Һәм дә инде менә безнең 5 ел рәттән безнең үз юнәлешебез буенча балалар нәтиҗәсе буенча без республикада беренче урыннарны алып барабыз. Безнең рәсем сәнгате, әдәби сәнгать һәм дә инде шулай балаларны туган якны өйрәтү, сәяхәт итү буенча юнәлештә эш алып барабыз. Үзебезнең юнәлештә
төрле қызыклы чаралар оештырабыз. Иртәдән кичкә кадәр, хәтта каникуллар вакытында да биредә дәресләр өзелми. Моны аларның бихисап уңышлары да дәлилли сыман. Шуннан да җиңүләре гаять күп. Үзегез дә күреп торасыз. Укытучыга балаларның сәләтен күрү өчен аны ярату керек балаларны. Һәм дә инде аларны ничек тә булса үз эше белән кызыклы итеп, үз сәгатьләрен, үз дәресләрен кызыклы итеп үткәрү керек. Шул вакытта балалар бик кызыксынып шөгыльләнә башлыйлар. Мәктәпнең тагын бер үзенчәлекле ягы аның музее. Биредәге балалар әдәбияты музее язучы һәм шагыйрьләрнең Абдулла Алиш, Шамил Гәрәй, Роберт Миңнуллин, Илдар Юзеевларның шәхси архивыннан булдырылган. Бу күргәзмә бик актуаль. Чөнки пионерияга 100 ел тулган майда, 19 майда 100 ел тулган. И шул менә чорда эшләгәннәр менә бу язучылар. Менә монда бер группаны, бер төркем язучылар һәм Шамил абый иң кичкенә анда Хасан Туфан белән Гумеровлар һәм башка язучылар белән. Менә Октябрь баласы һәм Пионер каләме бу журналларны Муса Җәлил Мәскәүдә чыгарган. Чөнки татар телендә юк иде журналлар. И Столешников переулок 11-нче йортта торган, без анда бардык, карадык. Ул анда яшәгән дә, эшләгән дә. Бер үзе редактор, сотрудник булып һәм организационный эшләр буенча бер үзе чыгарган менә бу журналларны. Аннары Казанда менә техника журналы, аны инде Абдулла Алиш белән һәм балалар менә бу журнал Пионер каләме. Пионер каләме, перо пионера, менә шундый обложка белән чыккан инде. Музей бик бай. Монда шын мәгънәсендә әдәбият дөньясына, үтеп киткән 100 еллыкларның мөхитенә чумгандай буласың. Монда, конечно, уникаль әйберләр бар. Менә даже теге әдәбият музейлары безгә шактый, например, менә Муса Җәлил музей квартирасында менә бу китап Фирдабакин сездә бар бит бу китап дип инде. Мәйтәм бар, ну нишләтәм, архив бит полный булырга тиеш. Самое главное музейда ул сүз хәтер. Потому что человек живет до тех пор, пока его помнит, Руша әйткәнчә инде. Аларны менә сөйләгәч, аларга күрсәткәч, алар укый башлыйлар, кызыксына башлыйлар. Менә алар керделәр дә кичә, о, красный ромашка, то есть аны беләләр. И мин балаларга задание бергәндә, не говорю, выучите стихотворение такое-то. Ребята, выберите полюбившееся стихотворение, выучите и расскажите. Шул Муса Җәлил турында. Актарганда алар кызыксаналар бит, карыйлар. Шуннан инде менә табалар үз яраткан шигырьләрен. Музейында 1995 елдан бирле эшләп килә. Шул чордан бирле балаларны матур әдәбият дөньясы белән таныштыра. Моннан ары да шулай дәвам итсен. Музыка, рәсем сәнгате белән бер рәттән театр сәнгате дә балаларның иҗади фикерләү сәләтен ачарга ярдәм итә, сөйләм телен баета, эстетик һәм әхлакый тәрбия бирә. Спектакльләрдә уйнау балаларның хәтерен, игътибарын, күз алу сәләтен үстерергә ярдәм итә. Театр сәнгатенә керешү нәни вакытта курчаклар белән уйнаудан ук башлана. Әлеге уеннар вакытында баланың сүз байлыгы арта, аваз культурасы, интонацияле сөйләү тәрбияләнә. Курчаклар аша алар үзләренә роль сайлый. Әлеге рольләрне уйный, бала әкият дөньясына кереп китә. Һәр баланың күңелендә театральләшкән уен теләге яшелгән. Әлеге теләк баланың уйлавын активлаштыра, фантазиясын үстерә. Театраль эшчәнлекнең тәрбияви мөмкинлекләре шактый. Аның тематикасы чикле түгел. Шуңа күрә ул баланың барлык кызыксынуларын һәм теләкләрен канәгатьләндерә ала. Театраль тәрбия эшчәнлегендә катнашып, бала образлар, төсләр, авазлар, музыка аша әйләнә-тирә белән таныша. Укытучының дөрес куелган сораулары балага уйларга, анализ ясарга, нәтиҗә чыгарырга ярдәм итә. Балалар бакчасында, мәктәпләрдә театраль тәрбиягә шактый урын бирелсә дә, әлеге юнәлештә профессиональ тәрбия алу өчен махсус иҗади берләшмәләргә, түгәрәкләргә йөрү зуррак нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итә. Киләчәктә артист, режиссер кебек профессияләр сайларга теләүчеләр өчен дә бу беренчел әзерлек булып тора. Күптән түгел Казанда татар телендә өр-яңа Апуш балалар театр студиясе ачылды. Апушның төп максатлары укучыларда татар теленә карата
сәнгатка кызыксыну уяту, яшьләргә иҗади сәләтләрен ашарга ярдәм итү, милли мәдәниятне үстерү. Әлеге студияда укучылар татарча спектакльләр әзерли, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, актерлык осталыгы, вокал буенча дәресләр ала. Студияны тәмамлаганда алар ярым профессионал актер булып чыгарга тиеш. Иң мөһиме, студиягә йөрү бушлай. Апушта мөмкинлекләре чикле балалар да шөгыльләнә ала. Тамашачыларга беренче спектакльне күрсәтү 1 июньгә планлаштырылган. Киләсе сюжетыбыз әлеге студия хакында. Күптән түгел генә Казан мэриясе Апуш балалар театр студиясын ачып җибәрде. Әлеге студияда киләчәк буын үзен шәхси, профессиональ һәм иҗади яктан үстерә ала. Балалар театр студиясын оештыру миндә бу хыял миндә 1-2 ел элек минем күңелемә керде. Гомумән зурлап алганда бу студия гына түгел, ләкин барлык зур эшләр ниндер кичкенә эштән башланырга тиешәйме? Мин балалар театры булдырырга хыялландым. Һәм Гүзәл Рамзиловна Сагитовага менә шулай әрсезләнеп килеп кердем. Ул мине ишетте һәм аңа да бу идея бик ошады. Һәм без инде проектлар яза башладык бергәләшеп. Оның командасы белән һәм ниһаят 26 һәм 27 февраль көнне без кастинг элан иттек. Һәм шул көнне безнең менә шушы залга 100дән артык бала җыелды. Кастинг 2 көн дәвамында барган. Беренче көнне балалар үзләре әзерләп килгән чыгышларын күрсәтсә, аннары биредә жюри әгъзаларының биремнәрен үтәгән. Нәтиҗәдә безнең командада безнең 2 төркем 7 яшьлек балалар да бар һәм 15 яшьлек балалар да бар. Шуны әйтәс килә, егетләр, бик талантлы егетләр бик күп келдиләр. Һәм бәлки әйтәләр бит инде, нинди исем бирсәң үзеңнең проектыңа дип әйтегәйме, ул шулай барыр дип. Исемен дә без бик озак эзләдек. Бик озак, төптәннән ул җанлы исем булырга тиеш иде дигән максат куйдык без һәм бер каяда әле булмаган һәм шулай татар күңеленә ятышлы, бик җылы исем булырга тиеш. Һәм менә Гүзәл Рамзиловна белән бергәләп ул Апуш булды. Апушта бүген атнасына 3 тапкыр 30га якын бала шөгыльләнә. Дәресләр бушлай. Барлык чыгымнарны Казан мэриясе үз өстенә алган. Укытучылары исә профессиональ актрисалар. Жюри әгъзалары шул ук бүгенге көндә безнең Апуш театр студиясының остазлары. Карим Тинчурин исемендәге драма театры актрисасы Ризда Саляхова, Сәлимә Әминова, Алескар Камал театры баш балетмейстеры Сәлимә Әминова. Шулай ук безнең студиябызның икенче остазы, икенче мастеры дип әйтик, мин беренче мастер, җитәкче, икенче мастер ул Ильяс Файзрахманов, актер, җырчы, музыкант. Һәм шулай ук Лимгалиевна Кустабаева, ул да жюри әгъзасы иде, чөнки ул шушы Сәйдәш мәдәният үзәгенең бер җитәкчеләренең берсе. Шулай ук Зайнуллина Лилия Айдаровна, безнең вокал остазы ул, вокал буенча остаз. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры вокалисты. Дәресләр татар телендә бара. Булачак актер һәм актрислар уку елы азагында спектакль куярга да вәгъдә итә. Менә мин кечкенәдән театрга барасым килгән инде. Монда уку миңа бик кызык, укытучылар да бик яхшы. Алар безгә тәк ярдәм итәләр. Шундый бер яхшы атмосфера монда. Минем буласым килә актер белән артист. Минем дә инде актер буласым килә. Шулай журналист юнәлешендә карыйм. Балаларның сәләтен талант дәрәҗәсенә кадәр үстерү зур сабырлык һәм тырышлык сорый торган хезмәт. Бала чакта алган белемнәр кешене гомер буе озата бара. Шуңа да балалар тәрбияләүгә аеруча да игътибарлы булыйк. Чөнки киләчәгебез балалар кулында.
Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген музыка, рәсем, театр сәнгате аша балаларга эстетик, рухи, әхлакый, милли тәрбия бирү, балаларның сәләтен ачуда сәнгать мәктәпләренең, иҗади оешмаларның, укытучыларның өлеше хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Гераты зашить мои алманы. Ну-ка, перекалывай. Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.